Урманнарда янгынга каршы айрым режим ничек үтәлә? Урман мәйданнарын арттыруда республикада нәрсәләр эшләнә? Быел урманчы һөнәрен сайлаган абитуриентлар күпме? Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфиры шушы һәм урманчылыкка бәйле башка мөһим мәсьәләләргә багышланды. Казан дәүләт аграр университетының урман хуҗалыгы һәм экология факультеты профессоры Харис Мусин шулай ук тыңлаучыларның урманчылыкка бәйле күп кенә сорауларына җавап бирде. Безнең дә сорауларга ачыклык кертте. Харис Гайнетдинович, хәерле иртә. Исәнмесез, иртәләребез хәерле булсын. Республикада урман мәйданнарын арттыруда нәрсәләр эшләнә? Урман мәйданнарын арттыру өстендә урманчылыктагы, урманчылардагы, урман өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләрдә бик күп көч куялар. Шуның өстенә табигать үзидәген урманнарны кире кайтару өстендә эшли дип әйтсәк, бик мәгънәле җавап булыр дип уйлыйм мин. Нәрсә өчен? Урманчылар бүгенге көндә елга буйларына, авыл хуҗалыгының да файдаланмый торган җирләргә без әйтәбез инде саклау, урманнары утырту өстендә эшлиләр. Табигать үзидә йокламый. Менә бу өстерелгән җирләребез, алар бит инде кайчандыр урманнар белән капланган булганнар. Менә шушы җирләрдә табигый рәвештә урман торгызыла. Мин соңгы вакытны менә безнең җирләребездә кайчандыр гел имәнлекләр булган бит инде. Безнең туфрагыбыз имән үсенгә яраклаштырылган. Күп кенә җирләрдә имәнчекләүгенең бит инде күләме дә, ирелеге дә бар. Мин монда уйлыйм инде җәнлекләрнең хезмәте дип алар тараталар, бу имән орлыкларын дип. Бу имәннәргә мин карыйм дагы менә табигатьнең көченә, аның булганлыгына зур итеп бәя бирәм. Урманнарны Америка өрәңгесе яки балтырган кебек тиз үрчи торган сәламәтлеккә зыянлы үсентеләрдән чистарту ничек бара? Безнең урманнарыбызның мәйданы бик әз. Шуңа күрә халкыбыз җәйге айларда табигать шартларының мөмкинлеге булганда бөтен барлык халык урманнарда, кырларда, болыннарда ял итәләр. Шуңа күрә менә химик юл һәм механик юл белән төпләп буларны җирнең ландшафтын бозып бетерү юлын ысулын сайларга ярамый дип уйлыйм. Буларның инде биологик методы, ысулы бар, юлы бар буларны бетерүен. Моның өчен инде менә халыкка аңлатып, язның башыннан ук алар бөреләнүгә, аларны инде бетерү өстендә балтырган борщевик өстендә инде 10-15 сантиметр биеклә күтәрелүгә көрәк белән кисеп торырга кирәк, тамырына зыян салырга кирәк. Менә шул вакытта без әйтәбез, процесс фотосинтезы барлыкка килмей, тамырлар туклану ала алмыйлар, шуның хисабына балтырган үзеннән үзе югала. Шушук солны Америка рәңгесенәдәген файдалана алабыз. Урманнарга утырту өчен яшь үсентеләр кайларда, кайсы вакытта әзерләнә? Бүген көндә урманнарга һәм менә бу саклау, утырту мәйданнары өчен безнең һәрбер урман хуҗалыгында ачык питомникларыбыз бар. Монда инде ачык тамырлы үсентеләр үстерелә. Шуның өстенә Европада тиңдәше булмаган күләме белән һәм үзенең иштәлеге белән булган Саба урман хуҗалыгында селекция орлык үзәге бар. Мин тиңдәше булмаган дип нәрсә әйттем. Европада бүгенге көндә 12 миллион үсенте бирә торган үзәк әле юк. Менә шушы үстерелгән үсентеләр барсы дагы бүгенге көндә урман утыртуга һәм шулай ук саклау мәйданнарында авыл хуҗалыгында файдаланмый торган җирләргә утырту өчен барсы дагы файдалана, әле артык калганы юк.
Безнең бүгенге көндә без үзәк белән Европа өлешендәге субъектлар гына түгел, Себердән килеп тә бик каты кызыксыналар. Быел урманчы һөнәрен сайлаган абитуриентлар күпме? Мактаулы хезмәт дип әйтмәс идем. Бу хезмәт бик дәрәҗәле хезмәт. Ул килә инде борынгыдан. Без инде үзебезнең беренче урманчыбыз дип саныйбыз Бөек Петрны, так? Менә шул чорда урман системасы Россиядә барлыкка килгән. Шул көннән бертен без бик дәрәҗәле булганыбыз. Бу дәрәҗә бүгендәге урманчыларга карата бара. Безнең аграрный университетның урман хуҗалыгы һәм экология факультеты бүген урман белгечләре, экологлар хәзерли, шуның өстенә ландшафт архитектура белгечләре хәзерли. Менә 3 юнәлештә без бүген белгечләр хәзерлибез. Бүгенге көндә без укыткан, безнең чыгарылыш балаларыбыз, студентларыбыз, шәкертләребез Татарстанда гына түгел, Россиядә бик күп субъектларда, шулай ук Казакъстанда, Киргизиядә, бүтән субъектларда, бүтән өлкәләрдә эшлиләр, бүтән җирлекләрдә эшлиләр. Аларга зур ихтияҗ. Без шул ихтияҗны канагатландыру өчен эшлибез. Әгәр дә җир белән, туган җирең белән үзеңне бәйлисең икән инде бу, туган җиреңә, халкыңа хезмәт итү дигән сүз. Моннан дагы инде дәрәҗәлерәк, моннан дагы бәялерәк төшенчәләр юктыр инде. Харис Гайнетдинович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Казан дәүләт аграр университетының урман хуҗалыгы һәм экология факультеты профессоры Харис Мусин белән әңгәмә карадыгыз.